Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Эфирда Кабат Алсынуриева, исәнмесез? Татарстанда аномаль кызу һава торышы күзәтелә. Белгечләр кизү тора. Татар КВН командалары чемпионнар кубогы өчен көч сынашты. Ознакайда Нептун бәйрәме узды. Агымдагы ел тарихка иң эссе аномаль кызу җәе белән кирип калачагы инде билгеле. Россиянең күп кенә регионнарында быелгы җәй күп тапкырлар рекордлы температура күрсәтте. Шул исәптән Идел буенда да. Мондый эсселек эссез узмый. Татарстан буенча гына да янгыннар саны арту күзәтелә ди белгечләр. Шуңа күрә градусникларның иң югары күтәрелгән бу атнасында коткаручылар урманчылар белән бергә халык ял итәргә яраткан урыннарында кизү тора. Алар белән Лейна Хәсәншин дә аралашты. Республика территориясында нормадан 9 һәм аннан да күбрәк температуралы аномаль һава торышы сакланачак. Һава температурасы ышыкта 39 градуска кадәр күтәрелгән районнарда теркәлгән. Мондый һава торышы югары янгын куркынышы саклануга да җитди сәбәп. Россиядә янгыннар һаман да гамәлдә. Якутия, Свердловск өлкәсе, Башкортстан, Оренбург, Түбән Новгород, Мордовиядә янгын сүндерүчеләр тоташтан ут белән көрәшә. Әле күрсәтелгән кадрларны Әлмәт районының Иске Суркино авылы тирәсендә булган янгынның шаһитләре төшереп җибәргән. Биредә яшь наратлар үскән урман янды. Бәхеткә коткаручылар аны тиз арада сүндереп өлгерде. Бу елның апреленнән башлап Әлмәт районында 164 үлән һәм чүп, 4 урман яну очрагы теркәлгән. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бузган өчен административ штраф каралган. Ул гражданнар өчен 2000-нән 3000-га кадәр, вазифаи затлар өчен 6000-нән 15000-га кадәр, юридик затлар өчен 150 000-нән 200 000-га кадәр сум тәшкил итә. Татарстанның көньяк-көнчыгышында 5-нче класс гадәттән тыш янгын куркынышы игълан ителде. Бу янгын куркынычының иң югары классы ди белгечләр. Бәхетсезлек очрагын булдырмый калуны максат итеп бүген полиция һәм янгын саклау хезмәткәрләре белән урманчылар патрульга чыкты. Кәләй урманчылыгы җитәкчесе Дамир Миндрахманов сүзләренчә кизү тору тәүлек әйләнәсе булачак. Пользуясь случаем, я хотел бы, конечно, обратиться. Фурсаттан файдаланып, әлмәтләргә мөрәҗәгать итәсем килә. Урманга, табигатькә чыгып, ушак ягу шашлык кыздыруны кичектереп торсагыз иде. Коры үлән тиз янып китә, ә янгынны сүндерү җиңел түгел. Рейд барышында янгын сүндерүчеләр һәм урманчылар дөрестән дә Шишмә буена ялга килүчеләрне очратты. Ял итүчеләр ушак яндырырга өлгерми калдылар. Ә белгечләр белән сөйләшкәннән соң мәсьәләнең җитдилегенә тагын бер кат инандык диләр. Урманчылык белгечләре һәм янгынга каршы күзәтчелек инспекторлары алдагы 3 көндә шулай 35 градустан югары булган температура саклану сәбәпле алар әлмәтләрне әйләнә-тирәгә сакчыл караш булдырырга, гадәттән тыш янгын куркынышы вакытында ут белән шаярмаска чакыра. Рейдлар дәвам итәчәк. Лина Хәсәншина, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Казанда Татарстан Йөзү Федерациясының яңа президентын сайладылар. Ул Татнефть компаниясе генераль директор урынбасары Ренат Нугайбеков. Моңа кадәр республиканың Йөзү Федерациясен Рауль Кузюров җитәкләде. Ул бу постта 2018 елның маеннан бирле булган. Татарстан Республикасы спорт министры Владимир Леонов билгеләп үткәнчә, Татарстанның йөзүдә горурланырлыгы бар, ләкин шул ук вакытта алга таба үсү өчен урын бар. Безнең өчен республикада йөзү җитди спорт төре. Татарстанда инфраструктура да уникаль. Ул спорт төрләрен зур масштабта үстерергә мөмкинлек бирә, диде Владимир Леонов. Ә хәзер башка темаларга. Казанда Автоледи 2021 конкурсының республика этабы узды. Анда конкурсның зона этапларында иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән автомобильче кызлар катнашты. Нефтчеләр башкаласын 2 катнашчы тәкъдим итте. 2 Әлмәт автомәктәпләренең берсендә инструктор Эльвира Ибрахимова конкурсның барлык этапларында уңышлы башкарып, лаеклы җиңү яулады. Эльвираның машина йөртү тәҗрибәсе 20 елдан артык. Көмеш медальдә әлмәтлеләрдә аны Людмила Кулагина яулады. Әлмәт автоинспекторлары машина йөртүчеләрне масса күләм тикшерү буенча профилактик чара үткәрделәр. Юл иминлеге сагында торучылар ут үткәргече техник регламент таләпләренә туры килми торган пыяла урнаштырылган транспорт чарасы белән идарә итүчеләрне барлады. Тикшерү барышында юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның 11 очрагы ачыкланды. Әлеге тикшерүләр 24 августка кадәр дәвам итәчәк. Төрле елларда чемпион титулын яулаган Татарстанның популяр командалары иң яхшы команданы билгеләү өчен Әлмәткә килделәр. Татнефть хәйрия фондыннан откан грант ярдәмендә әйдә шаяр Татар КВН лигасы матур һәм гадәти булмаган бәйрәм бүләк итте. Әлеге вакыйганы без дә күреп кайттык.
КВН ул халык мәзәкләре гаять популяр яшьләр хәрәкәте Совет һәм Россия Федерациясенең иң озак чыга торган тапшыруларының берсе. Аның тарихы 1961 елның 8 ноябрендә башлана һәм бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. Бүтән безнең авылда күренәсе булма! Бу юлы татар КВН тарихында беренче тапкыр төрле елларда чемпион титулын яулаган командалар Чемпионнар кубогы өчен көч сынашты. Алар татар лигасын үстереп кенә калмый, командалар булдыру өчен яңа схемалар да уйлап таба. Конкретно татарский КВН, он вообще по-другому работает, то есть такого никогда не было. Татар КВН командасы бөтенләй башкача эшли. Мондый КВН моңа кадәр юк иде. 2 ел элек ул телевидениедә да пәйда булды. Шул вакыттан бирле аның үсеше арта гына бара. Эмоциялар диңгезендә йөзәргә һәм импровизация мөгъҗизасын карарга күп кенә юмор сөючеләр килгән иде. Шулпан Хайруллин КВН тормышы белән күптән кызыксына. Эшендә цех КВН командасында чыгыш ясый. Мин КВНга бик йөрергә тырышам. Мин КВНны карарга яратам. Миңа мондый мәҗлесләргә кушый. Миңа Мамадышның Бишбармак дигән командасы иң ныгы. Шулай ук әлеге уенның оештыручылары Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Яшьләр эшләре министрлыгы, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы, Татарстан яңа гасыр телекомпаниясе. Бишбармак, Крәшеннәр, Кампи 2003 һәм 2010 әкәмәт командалары шаянлыкта һәм тапкырлыкта матур көрәш күрсәтте. Сәламләү һәм җылынуга бүленгән бәйгегә рэпер Шәкур Алмаз Корбанов, Татар радиосының баш мөхәррире Айваз Садыров, җырчы юмор остасы Данир Сабиров, алып баручы юмор остасы Сирин Бәйрәмов, Татнефть грантлары программасы җитәкчесе Эльмира Газизова бәя бирде. Төп призга лаек команданы кубок һәм 50 мең сумлык сертификатка кем ия булуында нәкъ менә алар хәл итте. Менә хәзер мин кеше булдым, сез командада сикрәсез. Нәтиҗәдә Кампи 2003 һәм Бишбармак командасы 3нче урынга лаек булды. Кампи 2010 һәм Крәшеннәр 2нче урында. Төп призга әкәмәт командасы лаек булды. Барысы да нәтиҗәдән канәгать калып, мондый ярышларны традициягә кертергә кирәк дигән фикергә килде. Алсу Нуриева, Алия Бейрамалова, Яңалыклар вакыты, Луча Әлмәт телекомпаниясе. Луч телекомпаниясы ешканга 30 ел булды. Шул уңайдан компаниябездә күп санлы конкурслар игълан ителгән иде. Аларда 100дән артык тамашачы катнашты. Социаль челтәрдә уздырылган бәйгеләрнең нәтиҗәләре киләсе сюжетта. Редакция, с днем рождения, прими поздравления и привет. Бу конкурсның исеме дә нәкъ шулай, «Дорогая редакция» дип аталды. Шушы сүзләр белән башлап балалар безнең телекомпанияны туган көн белән кытладылар. Конкурс шарты буенча катнашучылар видеоязмаларын Instagram шелтәрендә «Дорогая редакция» хэштегы белән урнаштырырга тиеш иде. Җиңүчеләр тавыш бирү ярдәмендә билгеләнде. Беренче урынга Алия Бухарина лаек дип табылды. Конкурста катнашкан башка балалар да игътибарсыз калмады. Поздравляю с юбилеем. Желаю успеха, чтобы так хорошо продвигались. Телекомпанияда килеп бүләк алу бала өчен бик мөһим вакыйга булды. Дорогой Эльдан, поздравляем тебя с участием в нашем проекте «Дорогая редакция». Ты большой молодец, что участвовал в таком конкурсе. Твоя лучшая спортивная тридцатка социаль челтәрдә узган тагын бер кызыклы бәйге. Анда катнашучылар берәр күнегүне 30 мәртәбә кабатлап видео җибәргә тиешләр. Шулай итеп, безнең телеканал халыкның спортка сәламәт яшәү рәвеш алып барга бер этәргеч биргә тырышты. Алса Мирова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мира спорт комплексында бойча буенча ярышлар узды. Анда сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикләнгән балалар катнашты. Бойча паралимпия спорт төре, ул туплы уен. Бүген бу физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен иң тиз үсеш алган спорт төрләренең берсе. Бойчаның җәрәхәтләнү куркынышы булган спорт төре булмавы белән генә түгел, үзәк нерв системасы авыруларының авыр формалары булган очракта, шулай ук умыртка баганасы җәрәхәтләре белән уйнарга мөмкин булуы белән уникаль. Уен җитезлекне, төгәллек, чыдамлыкны, хәрәкәтләрне координацияләүне үстерә. Инструктора Василий Архипов сүзләренчә, уеннар Россиядә инвалидлар оешмасына нигез салынуга багышланган. Анда 7 яшьтән өлкәнрәк булган 24 кеше катнашты. Аларның барысы да бойчадан тыш башка спорт төрләре белән дә актив шөгыльләнә. Спорт төрләре арасында йөзү барысыннан да файдалы дип белгечләр. Суда йөзү умыртка баганасында булган киеренкелекне алу белән беррәттән нерв системасында тынычландыра. Шуңа күрә йөзә белмәүчеләрдә суда вакытларын уздырырга ярата. Азнакайның Татнефть җәмгыяте ярдәм белән төзелгән ачык бассейнында узган Нептун көне шуның ачык мисалы. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә.
Шәһәрнең ачык бассейны иртәдән кичкә кадәр гөрләп тора. Җәй эссе булгач су кыенып, кызынып ял итәргә теләүчеләр быел аеруча күп. Нептун бәйрәмендә дә биредәгеләр бик теләп катнаштылар. Инде елдан-ел кызыклырак узучы әлеге чараны ачып, район башлыгы ял итүчеләрне бәйрәм белән котлады. Нептун көне төрле күңел ачу чараларына бай булды. Мәдәният үзәге коллективы үткәргән уеннар да, чыгышлар да мавыктыргыч төстә барды. Давайте вот вместе поблагодарим руководство Татнефти за такой прекрасный подарок. Балаларның шат авызыннан бассейн гына түгел, бөтен тирә-як гөрләп торды. Әкият геройлары белән булган очрашудан ял итүчеләр үзләрен могҗизалы бер мөхиткә килеп эләккәндәй хис иттеләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакытта, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Җәйнең соңгы аеның икенче яртысына аяк бастык. Басудағы иген шауы, болыннарда бал исе, йолдызлы яңгырларның тәмен белеп рәхәтләнеп калырга ашыгыйк. Табигать кочагына ашкынмасагыз, Нефтчеләр башкаласында яшәүчеләргә һәм калабыз кунакларына ялларга нинди күңелле ачу программасы әзерләнгән икәнен киләсе сюжетта карый аласыз. Шәһәрнең мәдәни мөхите дип исемләнгән проект Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән 2016 елдан башлап тормышка ашырыла. Әдәбият, музыка һәм сәнгать гармониясе булган проект кысаларында һәр шимбәдә шәһәрнең 8 мәйданчыгында мәдәни күңел ачу чаралары уза. 21 август көнне Чайный дворик скверында тере музыка, рәссамнар иҗади мастер-класслар узачак. Яшьлек һәм сәламәтлек скверында балалар өчен күңел ачу программасы әзерләнә. Драма театры артындагы фонтан янында заманча бию студиясе белән урам биюләре, Татарстан Республикасының халык артисты Рәсим Низамиевның чыгышы көтелә. Каракүз скверында вокал остаханәсе «Мгновение души» кыллы музыка уян кораллары ансамбле, гармония халык ансамбле үз осталыкларын күрсәтәчәк. Абдулла Тукай исемендәге Үзәк балалар китапханәсе мәйданчыгында китап пикниги, мастер-класслар, җәйге уку залы, время кино оештыруында кино күрсәтү булачак. Әлмәт нефть институты скверында Нишкола Барабанов мәктәбеннән тавышлы мастер-класс, Самара шәһәреннән килүче Аша мәктәбеннән Африка барабаннары чыгышын, Джампери группасыннан эстрада классикасына һәм чартлар музыкасына модалы каверлар тыңлый аласыз. Чаралар кичке 4-тән кичке 8-гә кадәр узачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Алия Бейрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр